Тимирбулатова Мәсүдә Ибрагим кызы хөрмәтенә алдагы котлау сәламе дә яңгыраячак. Бу юлы аны килене Нәзирә, племенниклары Айсә, Муса гаиләләре белән, Мәрьям гаиләсе белән ихлас килеш котларга ашыгалар. Гомер үтә тора. Кемгә күпме язганын берәү дә белми. Кадерле апабыз, сөекле канияшем. Шөкер Алла, юбилееңа җиттек. Энең Рәшитне югалтсак та, туганлык җепләребезне өзмичә Худайга шөкер аралашып яшибез. Җир йөзендә безнең өчен иң якын, хөрмәтле кеше син. Ихлас күңелебездән юбилеең белән котлыйбыз. Озак яшә, исән сау бул. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәләре бер кайчан да ташламасын. Әлегә кадәр бик дус, бер-беребезнең хәлләрен белеп яшибез. Кайгыртучан, олы җанлы булуың өчен бик зур рәхмәт. Сиңа шатлыклы көннәр, дөньяның рәхәтен күреп, үз аякларыңда йөреп, соңгы сулышыңа кадәр дугалар укып яшәргә насыйп итсен. Тормыш иптәшең белән тигезлектә, бәхет шатлыкта гына гомер кичерегез. Пар канатлы булып, картлык елларына керү үзе улы бәхет. Шөкер, моны сезгә татырга насыйплар кылган. Без бик шатбыз. Йөрәгең гомер буе нык типсен, аны бер нинди кайгы хәсрәт борчымасын. Бар шир сырхаулар да сине һәм гаиләңне шитләтеп узсын. Барыбыз да сине бик яратабыз. Һәм юбилееңдә җир шарында булган иң изге теләкләрне генә сиңа юллап котлыйбыз. Туганнарым, сезгә чын йөрәктән бер Алламнан сорыйм һәр иртә. Барчагызда яшәгез муллыкта, кайгы хәсрәт күрмичә һич тә. Йортларыгыз тыныч, имин булсын, балкып торсын уты шатлыктан, табыныгыз һәр чак тулып торсын, үзегез тапкан хәләл ризыктан. Фәрештәләр канат җәеп торсын, сез йөрисез сукмак юлларга, юлдаш булсын ышанычлы дуслар, юлыкмагыз явыз дошманга. Эшегездә насыйп булсын сезгә күтәрелергә бөек үрләргә. Ихтирамын яулап һәр кешенең урыныгыз булсын түрләрдә. Бала хәсрәтеннән, бәлалардан, яман көздән Ходай сакласын. Усал ният белән йөрүчеләр сезнең ишекләрне тапмасын. Ахыргача гомер кичерегез, үз парыгыз белән бер сүздә. Хыянәтне, тыллык газапларын кичерергә язмасын сезгә. Яман ширләр, төзәлмәс сырхаулар бер үк сезгә килә күрмәсен. Хаста булып, урын эсләрендә тилмерергә туры килмәсен. Бер-беребез белән аралашып, күрешеп яшик фани дөньяда. Бәхет бит ул сезне тоеп яшәү, туганнарың исән булганда. Хөрмәтле Мәсүдә Ибрагимовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Раббым саулыкка төренеп, киләсе юбилейга да җитергә насыйплар кылсын. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, җаны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да бул икебез бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызлар да күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын
Turmuş yollarında bik köp güç kirek Yürektegi jırını jirge taratıp Jırlıyım senin için seni yaratıp Günelene şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Günelene şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Tuğan kınını bügen Türlü bülekler Çını köngülden çıkan Matur tilekler Şatılık taqaydıda Bulik biz birge Ayırmasın yazmış Bizini ömürge Köngülüne şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngülüne şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngülüne şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngülüne şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda